Бүген менә шатлыклы шушындый авыл өчен зур бәйрәм. Әлбәттә, без рәхмәтле үзебезнең республика җитәкчелегенә, хөкүмәт җитәкчелегенә, үзебезнең менә депутатларыбызга, министрлыгыбызга. Бу объектка инде үзегезнең сәламәтлегегезне тикшерү өчен генә, профилактик яктан гына килергә насыйп булсын. Сезнең киләчәге үзегезнең кулыгызда. Барыгызны да яңадан бер кат бәйрәм белән. Менә бу сиңа бик зур шатлык та, бик зур бүләк тә. Чөнки фельдшерсыз да, ФАПсыз да булган авыллар бик күп әле. Бу инде сезгә бәхет дип әйтергә була. Мин барсына тагын сәламәтлек телим, ныклы сәламәтлек, эшләрендә уңыш һәм киләчәгебез якты, тыныч булсын.